Зөһрә, мин сиңа без ял итәсе урынны күрсәтәм. Интернетта барысы да бар. Вәли, анда һава торышы нинди икән? Әйдә, шуны карыйбыз. Менә картада барысы да билгеләнгән. Без менә бу юл белән барырга җыенабыз. Вәли, һава торышы турында язганнар. Мисырда хәзер эссе түгел. Кара, анда яңгыр яварга җыена. Бик яхшы. Анда яңгырны яхшыга юрыйлар. Мисырда күк күкрәми, яшен дә булмый. Вәли, син шаярасың. Гафу ит, Вәли. Алло. Сәлам, Җәмилә. Әйе, тыңлыйм. Мин чүлдә Зөһрәгә кияүгә чыгарга тәкъдим ясарга җыенам. Чүл бик серле. Зөһрә бик матур.